Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәккуров. Бүген дүшәмбе атнаның беренче көне, аның нәтиҗәләре хакында алдагы ярты сәгатьтә. Ике кешенең гомере өзелгән фаҗига. Не выбрал безопасную скорость, выехал на полосу встречного движения. Казан аэропорты янында килеп чыккан юл һәлакәтенең сәбәпләре нидә? Фаҗига урыныннан безнең репортаж. Республика кырларына беренче комбайннар чыкты. Быел елда инде бер культура урожай эшләтә былтырдан караганда әйбәт. Игенчеләр урып җыелган ничек әзерләнгән быелгы уңышка өметләре нинди? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Казан җитендәге бакчачылык ширкәтләрендә сукбай этләр кешеләргә ташлана. Куркыта, конечно. Мин олы кеше булсам да куркып китәм. Менә ундай этләр җитсен әле. Зур. Сукбай этләрне тотуның нинди кыен яклары бар? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Су колонкасы авылныкы булса да, аннан бар кеше дә су ала алмый. Без гадәтләнгән гадәт белән нигәдер шушында чыгып кирне шәйкибез инде. Чыккан сайын күңелсезлеккә тап буласың. Ни өчен Леногорск районы Бәкер авылында су өчен көрәш бара һәм кыюлар шәхси була аламы? Филүзә Хәмидуллина репортажында. Бүген иртән Казан аэропортына бара торган юлда килеп чыккан һәлакәт бөтен Татарстанны тетрәндерде. Монда бер юлы 3 машина бәрелешә. Ки автомобиле үз полосасы буш була торып, югары тизлектә каршы якка чыга һәм йөк машинасына килеп бәрелә. Һәлакәт вакытында Кияны йөртүче һәм автомобильдәге пассажиры хатын-кыз һәлак була. Йөк машинасын йөртүче исән. Хәзер тикшерүчеләр бу хәл ике сәбәпнең берсе буенча килеп чыккан булырга мөмкин дип фаразлый. Җиңел машинаны йөртүченең йоклап киткән булуы бар, я барган килеш хәле начарайган. Урыннан безнең репортаж. Юл һәлакәте булган урында машина кисәкләре аунап ята, монда һәлак булучыларның туганнары да килгән. Ике кешенең гомерен үзгән авария бүген иртән Столбище аэропорт юлының 3нче чакрымында килеп чыга. Ак төстәге Кия машинасы аэропорт ягыннан шәһәргә таба барган. Бер мәлдә ул каршы як полосага чыга һәм йөк машинасына килеп бәрелә. Водитель автомобиля Kia. Беренчел мәгълүмат буенча Kia автомобилен йөртүче 38 яшьлек ир-ат югары тизлектә каршы як полосага чыга. Йөк машинасына килеп бәрелә. Нәтиҗәдә җиңел машинаны йөртүче һәм салондагы 28 яшьлек пассажир хатын-кыз шунда үлә. Водитель автомобиля Kia и его пассажир 94 года рождения скончались на месте. Җиңел машинаны йөртүче такси хезмәте күрсәткән дигән мәгълүмат бар. Ул 2 ел эчендә 2 генә тапкыр штрафка тартылган. Машина йөртү стажы 18 ел. Йөк машинасын йөртүче 41 яшьлек ир-ат исә төрле тән җәрәхәтләре алып хастаханәгә озатылган була. Бу авто кеше каранулганда травматолог белән, нейрохирург белән диагностика комплексын узган. Травмалар җиңелчә бирелгән справка. Иртәнге башлап поликлиникадан наблюдение. Йөк машинасы артыннан килгән башка җиңел машина юл читенә төшеп киткән. Аны йөртүченең язмышы әлегә билгесез. Фаҗиганың сәбәбе нидә соң? Моны хәзер белгечләр ачыклаячак. Надзорное ведомство выяснит причины и условия аварии. Күзәтчелек органы авария сәбәпләрен ачыклаячак. Шулай ук юл хәрәкәте куркынычсызлыгы таләпләренең үтәлеше тикшереләчәк. Фаҗига урыныннан машиналарны ярты көн узгач кына алып киттеләр. Эчке эшләр бүлеге дә тикшерү башлады. Алар 2 экспертиза уздырачак. Мондый хәл килеп чыгуның сәбәпләрен ачыклыйлар. Шулай ук машинаның төзеклеге дә тикшереләчәк. Әлегә 2 фараз бар. Машина йөртүче йоклап киткән яки аның хәле начарайган. Илгиз Шәккуров, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы. Ялларда килеп ирешкән күңелсез хәбәрләр белән дәвам итәбез. Соңгы 2 көндә Татарстан сулыкларында 5 кеше баткан. Алар арасында бер бала да бар. Батып үлүчеләрнең барысы да җиһазландырылмаган урыннарда су коенган. Аксубай районында 50 яшьлек хатын-кыз исерек хәлдә елгада батып үлә. Бөгелмәдә бер юлы 2 фаҗига. 2 ир-атның гәүдәләрен коткаручылар Казачка һәм Зей елгалары төбеннән тапкан. Яшел үзәннең Осинова күлендә Мариэлдан килгән ир-ат баткан. Ә Минзәлә районында 14 яшьлек малай үлгән. Коткаручылар аның гәүдәсен Ак елгасында 3 метр тирәнлектә таба. Беренчел мәгълүмат буенча үсмер Яршаллыдан була. Ул иске Иркенәш авылына әбисе белән бабасы янына кунакка кайткан. Су коенырга дуслары белән барган һәм су эчендә күздән югалган. Малайны бүген җирләгәннәр. Исегезгә төшерәбез, коену сезоны ачылганнан бирле Татарстанда инде 30 кеше батып үлде.
Бүген Татарстан кырларына беренче комбайннар чыкты. Алар 2022 елның уңышын җыюга керешә. Беренчеләр исемлегендә Нурла, Торча, Буа, Яшелүзән, Апас, Алексеевск районнары хуҗалыклары. 3 районда шепкән, май культурасын җыя башлаганнар. Шулай ук көзге арыш, бодай, арпа суктыралар. Быел бөртеклеләр соң өлгерә. Узган ел июльнең 10 көнендә уракка тотынган булсалар, быел ким дигәндә 2 атнага соңара. Хәтта бер хуҗалык басуларында да иген тигез өлгерми. Елның үзенчәлекле килүе эш барышында ничек чагыла? Уңышка өмет нинди? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Апасның комбайннар кергән беренче һәм әлегә бердән бер кыры. Бүгенгә 120 гектарда көзге арыш йыгылган. Атнада без моны жыктык. Менә һәм бүген беренче көн кирип карыйбыз. Әле барыбер теге влажныйрак арыш. Илгәр теге кибеп бетмәгән. Һәр көнне карыйбыз башакта. Ничә влажность. Дамир Валиуллин быел кырда 22-нче сезонын ача. Узган сайын басуларны карап, тизрәк өлгерүен көттек ди. Йөрәк жана комбайннар жаңа. Алар 62-не кырыга куя, 18-20 яшьне кире әйләндерә кайтара. Ничек эшләмисең? Эшләгән дәвердә иң күбе 23 мең центнер уңыш җыйган, арттырырга исәбе бар. 5 елдык мин эшләдем комбайнда 65 центнер чыкты гектарыннан. Быел яхшы кырлар бар шундый. Агрофирманың 7 бригадасы 38 комбайны урып җыюга әзер, кулашлы эш августта башланачак. 2 смена безнең әзерләнгән. Төнлә белән дә без суктырабыз, көндез җыгабыз, төнлә белән суктырабыз. Безгә бодай әле өлгереп килә. Басковой свеличта гына. Әле бу бер 2 атнасыз 10 атна көнсезләре өлгереп җитми. Бу инде безнең погодный условиялар белән связано. Чәчүләрдә соңга калды. Шулай ук язда салкынрак килде быел. Узган ел республикада көзге культураларны җыюга июльнең 1-нче яртысында керешкән иделәр. Быел 2 атнага соңара. Явым төшемнәр безне быелгы җылны яхшы яудылар. Шуңа күрә инде безнең быел кырларыбызда урожай бар. Быел инде көзге культуралар раздельный уборка белән алырга дип планлаштырабыз. Шуңа нит дигәндә тигез өлгерми. Игеннәр соңарып өлгерсә дә уңыш мул булырга охшаган. Хапас кырларыннан узган ел гектарыннан 13 центнер җыеп алынса, быел 60 центнерга өметләнәләр. Дөрес кырдагысы түгел, амбардагысы ашлык диләр. Урып җыю вакытында да һава торышының әйбәт торуы кирәк. Быел инде 60 центнердан да югары уңыш көтәбез, биологик урожай шулай дип торабыз. Быел басуга беренче булып чыгучылар исемлегендә Нурла, Торча, Буа, Яшелүзән, Апас, Алексеевск районнары. Нурлат айында суктыралар арпаны. Бу безнең мал туарга ашырга бара торган инде ризык дип әйтергә кирәк. Ул югарырак дымлылык белән Яшелүзән районы һәм Буа районнары бүген кирип киттеләр уже уборкага. Башка районнарда әлегә әзерлек бара. Комбайннар паркын махсус комиссия карап кабул итә. Зәйдә әйтик, уракка август башында гына чыгарга ният диләр. Һәрбер культурада, һәрбер хуҗалык эшендә, һәрбер район эшендә даже һәрбер басуга карап, культурасына карап, өлгерүенә карап, индивидуаль төшәчәкләр инде эшкә керешәчәкләр. Республикада быел чәчүлек мәйданнары 2 миллион 700 мең гектардан артык, миллион ярымы бөртеклеләр. Эшне кайчан башлауга карамастан игенне түкми, чәчми җыеп алу бурычы тора. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Гидрометеорология үзәге Татарстанда кабат һава торышы үзгәрү турында кисәтә. Иртәгә республикада яшен көтелә. Җилнең тизлеге секундына 24 метрга кадәр җитәчәк. Кайбер районнарда бозлы яңгыр яварга мөмкин. Көндез эссе булачак, температура 30 градуска кадәр күтәрелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һава торышы көйсез булган вакытта бина эчендә калырга киңәш итә. Балаларны да күз уңыннан җибәрмәгез. Реклама щитлары, электр баганалары һәм агачлардан ерак йөрегез. Кышын сугба этләр шәһәр халкын куркуга салса, җәен дачада эшләүчеләрнең өнен алып тора. Алар урамда гына түгел, Яшелчә бакчасында да йөридиләр. Безгә Казан читендәге компрессор һәм Собес 2 бакчачылык ширкәтендәге халык шундый зар белән мөрәҗәгать итте. Дачада эшләп тә, ял итеп тә булмый диялар. Аулау хезмәтенә дә язып караганнар. Тик бакчаларда этләрне аулау катлаулы икән. Ни өчен этләр дачаларга ияләшә? Илдар Сафиуллин белеп кайтты. Куркыта, конечно. Мин олы кеше булсам да куркып китәм кай вакытта. Этләр монда этләр җитсен әле. Зур. Бу бакчачылык ширкәтендә караңгыда түгел, көпә көндез йөрергә куркыныч ди монда торучы Илгиз Зиннәтов. Теләсә кайдан бузау кадәр эт килеп чыгып ташланырга мөмкин. Урамда уйнап йөрүче балалар, оныклар өчен бигрәк тә борчыла ул. Бәрәңге бакчаларында йөриләр менә. Мин үзендә күрдем әле. Шунда йөриләр. Тап. Үзләре ашаталар, кормят, аннары жалуются үзләре.
Вот, шундый хәл. Бүген без урамда йөрүче 3 эткә юлыктык. Башка көннәрдә алар күбрәк ди мондагы халык. Компрессор бакчачылык ширкәте Казан янәшәсендә урнашкан кешеләр монда ял итәргә, совхозларга киләләр. Ләкин соңгырда бер баш беләсе барлыкка килдер ди монда яшәүчеләр. Сукбай этләр артып киткән. Алар теләсә кайда көтмәгәндә килеп чыгарга мөмкин. Янәшәдә генә урман һәм бөтен җирдә диярлек менә шундый биек үләннәр. Бу көннәрдә генә компрессор бакчачылык ширкәтендә эт бер иратны тешләгән. Ул хәзер монда түгел, без аның белән телефон аша элемтәгә чыктык. Мин урамнан бара идем, эт каршыма килеп чыкты да, кулыма сикереп тешләп та алды. Икенче кулым белән эткә китереп суктым. Ул шунда ук качты. Әгәр минем урында берәр бала булса, сукбай этләрне куркытмасаң, таларга да күп сорап тормыйлар бит. Бу инде беренче генә очрак түгел. Узган елларда да этләр күп йөргән. Хәзер халык бөтенләй куркуга калган. Урамда йөрүче этләр арасында колагына тамга куелганнар да, чипсызлары да бар. Каядыр югалып торалар да, тагын килеп чыгалар диләр. Детей я одних не отпускаю. Мин балаларны хәзер урамга үзләрен генә чыгармыйм. Күптән түгел бер егет велосипедта бара иде, аны этләр урап алды. Көч хәл белән качып кытылды. Безнең хуҗалык янына да этләр йөри башлаган иде. Үрши башламасыннар тагын дип, мин аларны куалап җибәрдем. Бер урынга яләшсәләр, кутылып булмый аннары. Казанда хуҗасыз этләр акрынлап булса да кими ди белгечләр, зарланучылар да азая. Тиздән башкалада эт һәм мәчеләрне бушлай стерильләштерү буенча акция башланачак. Җәен сукбай этләр тынычлык һәм ризык эзләп бакчаларга бара. Көннәр сулкынета башлагач, алар яңадан шәһәргә кайтачак. Чөнки дачаларда кеше калмый. Колада тешләү очракларда артырга мөмкин. Каждый год наблюдается такая сезонная миграция. Этләрнең шулай шәһәрдән дачаларга, шәхси хуҗалыкларга күчеп йөрүе ел саен күзәтелә. Чөнки аларга да эсти җәйдә күләгәле тынычрак урын кирәк. Ә бакчачылык ширкәтләрендә аларны ашаталар. Кемдер этләрне җылы кабул итә, ә кемдер курка. Халыктан зарланып язылган гаризалар күп килә, тигетләрне тотуы кыен ди приют белгечләре. Хуҗасыз этләр аулаучы хезмәткәрләр компрессор һәм Собис бакчачылык ширкәтләренә 4 тапкыр килгән. 3 эт җире кичекне алып киткәннәр. Тик монда яшәүчеләр аларны кире барып ала. Безнең специализированный шул бригадалар анда чыгып, җыклату растворлар белән кулланып, эткә шприцләткәндә куркуыннан эт я урманга кача, я шул бер ияна кереп инде, анда шул кайсы тиләрдән кыйма юк, кайсы әлбәрдә юк, шул әлбәрне качып, урман җагына качалар. Кайбер эт 1 минут эчендә ята, кайбер эт 20 минут эчендә ята, инде шуңа күрә күрсәләр 5 этне әйбәт 1-2 эт тотсалар бик әйбәт инде. Хуҗасыз этләрнең бакчачылык ширкәтләрендә үрчүенә шундагы кешеләр үзләре гаепле дип белгечләр, чөнки аларны ашаталар, ияләштерәләр. Тик эт симерсә, хуҗасын талый дигән сүзләрдә дә кайчак хаклык бар. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз. Номеры 89874200101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Лениногорск районының Бекер авылында күп еллар су турбалары өчен тавыш бара. 1 май урамында яшәүчеләр әйтүенчә, аны 40 ел элек алар үз көчләре белән уздырган. Тик күршеләрнең берсе әлеге колонканы үзенеке дип бара. Авыл халкы сөйләвенчә, шул сәбәп белән ул башкаларга шушы линия аша су уздырырга рөхсәт бирми. Авыл җирендә яткан су турбалары шәхси милек була аламы? Фирүзә Хәмидуллина мәсьәләгә ачыклык кертү нияте белән Бекер авылына юл тотты. Бекер авылының 1 май урамында яшәүче Гыйләҗевләр һәр көнне шулай күршеләреннән шланг сузып, зур савытларга су тутыра, үзләренә тамчылап кына килә. Аның белән бакчага су сибеп тә, малларны эчертеп тә булмый ди алар. Без даже насос белән су ала алмыйбыз, су килми насос белән дә. Бу менә шей куярга, кир юарга җитми. Шланганы тоташтырабыз да, менә монда соединениегә шланг тоташтырабыз. Ә кышкыны мин менән алам да туңа бит. Җыям да нигәтегә түгәрәкләтеп, игә кертеп куям. Болай шителәгән дә ул. Бу мәсьәләне хәл итү өчен я үзәкләштерелгән су турбаларына тоташырга, я йорттан 50 метр ераклыкта урнашкан колонкадан шланг сузарга кирәк ди Гыйләҗевләр. Әмма күршедәге Сабировлар ул колонканы үзләренеке дип саный икән. Мин каздым, үзем варттым, әти белән. Материалларны каян алдыгыз ул вакытта? Сатып алдым, каналым. Трактор кемнеке иде? Иштан Әлмәттән алып кайттым. Анда 2 ай командировка кереп кайттым шуның өчен. Бушка. Бу авылга үзәкләштерелгән су үткәргеч узган гасырның 70нче елларында сузыла. 1982 елда 1 май урамында яшәүчеләр аннан үз урамнарына да су кертә. Яни ул вакытта уже кайнанам картайган, суга интегеп булар, яшь чагында фляг белән сулар ташыганнар инде. Аннан соң инде әти главврач белән сөйләшеп, алар инде моннан су керттеләр. Ул вакытта ул шушы суны
Әйткән, ул миңа сөйләде инде. Бер ай менде бесплатно эшләдем командировкада. Әмма авыл халкы ул вакытта бер Сабировлар гына эшләмәде. Бу урамда яшәүчеләр бергәләп башкарды ди. Трактор белән казыганнар, уларны тракторны алып кайтканмы, ничек менә шулай дип, Вайнатамның әйтүе шулай. Алмас действительно алып кайтты, трактор дип турбалармы? Ну, алар берлектә эшләгәннәр шушыны. Шушы халык күмеште, потому что менә анда колонканы куйдылар инде. Күмеште. Нәтиге колонка, давай колонканы шунда колонка куябыз, сез дә шунда күмешә. Менә шул әзгәнә траншейга күмешләр. Узган ел Гыйләҗевләр урамдагы су үткәргечтән үзләренә яңа торба сузмакчы булган. Сабировлар каршы чыкты диләр. Экскаватор алдында биеп бирде, менә Алмас Сабиров биеп бирде, казып тормады. Экскаваторга мен акча түләдем, экскаватор кайтып китте. Не согласовав со мной. Алар башта бездән рөхсәт алырга тиешләр иде. Газ турбалары узмыймы икәнен дә ачыкларга, экологларны да чакыртырга, җир асты эшләрен башкарганда хәзер шулай эшләнә. Проекты ясалырга тиеш. Җирле үзидарә башлыгы сүзләренчә, су турбалары муниципалитет җирендә урнашкан. Безнең Искиштирәк авылы җирлеге территориясендә андый казу эшләрен экологлар һәм андый геологлар белән согласование кирәкми. Күрәс, монда теге щебенка белән генә бит инде юллар тышланылган, монда теге асфальт юллар юк. Ниндер җир астыннан үтә торган телефон линиялары неләре бар икән, без бит аны алдан ук телефонистларны чакырып эшләп теге пробив әйттереп, урыннарын бит инде колышкаларны куябыз. Әлеге бәхәсле мәсьәләгә ачыклык кертер өчен без юристка мөрәҗәгать иттек. Согласно действующему. Бу линияләр авыл җирлеге территориясендә урнашкан бит. Шуңа аларны беркем дә үз милки итә алмый. Бу гражданнарның күршеләренә каршы чыгуы законлы түгел. Аларның гамәлләре дөресме юкмы икәнен белү өчен прокуратурага мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Алар хокукый бәя бирәчәк. Тагын да дәвам итсә, судка гариза язарга була. Казу эшләре күршеләрнең территориясеннән узып, аның мәнфәгатьләренә кагылса гына, алардан ризалык кирәк. Хәзер авыл советы бу су линиясын рәсмиләштерә башлаган. Бер ел эчендә төгәлләргә җыеналар. Аннан соң авылдагы барлык турбаларны водоканал балансына тапшырачаклар. Бу очракта аларның рәсми хуҗасы булачак һәм барлык сорауларны алар хәл итәчәк диделәр башкарма комитетта. Леногорский районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Бөгелмәдә ташландык хәлдәге ремонт механика заводы территориясендә уйнап йөргән 7 яшьлек кыз бала һәлак булган. Тикшерүчләр фаразына караганда, ул анда иптәшләре белән барган һәм шул вакытта кыз өстенә бетон койма ава. Әлеге хәлнең сәбәпләрен Бөгелмә шәһәре прокуратурасы тикшерә башлады. Хәзергә хукук сакчылары Җинаять кодексының ялгышлык белән кеше үлеменә китерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Россия банкы 10 сум кәгазь акчаларны кабат бастыра башларга планлаштыра. Бу хәбәрне ишеткән казанлылар иске купюралар ярдәмендә ничек итеп акча эшләп калырга тырыша. Бу хакта Реальное время интернет-газетасы яза. Яшь музыкантлар, архитекторлар һәм тарихчылар авыл җирлегендә заманча калыпта белем алачак. 1 августтан Кукмара районы Вахит авылында беренче тапкыр авылга да, шәһәргә дә дип аталган проект башлана. Ул Россия президентының мәдәни инициативалар һәм республиканың мәдәният министрлыгы ярдәме белән оештырыла. Әлеге проектта Кукмара, Саба, Балтач һәм Мамадыш районнары яшьләре катнаша ала. Фестиваль иҗади һәм фәнни лабораторияләр форматында үткәреләчәк. Казан, Мәскәү, Санкт-Петербургтан килгән белгечләр җыр, тарих һәм дизайн юнәлешләре буенча остаханәләр үткәрә. Фестивальдә катнашучылар гаризаны экранда күрсәтелгән адреска җибәрә ала. Марий Эл Республикасының Звенигово районы татарлары өчен мөһим вакыйга. Суслонгер бистәсендә яңа мәчет ачылды. Авылда хәзер 2000 ярым кеше яши, шуның 200 татарлар. Моңарчы җомга намазына 8 чакрым ераклыкта урнашкан күрше авыл мәчетенә йөргәннәр. Хәзер үзләренеке бар. Яңа мәчеттә Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган солдатлар истәлегенә дугада кылачаклар. Суслонгер бистәсеннән ерак түгел генә укчы дивизиянең өйрәтү пункты урнашкан булган. Монда төрле авырулардан берничә дистә якташыбызның үлү турында мәгълүмат бар. Марий Эл Республикасының Суслонгер авылында күптән көтелгән вакыйга. Мәчет ачылышы. Биредә 200 татар яши. Мәчетне уртак тырышлык белән төзегәннәр. Авыл халкының да өлеше зур. Ватандашлар да ярдәм итә. Иганәчеләр дә булышкан. Шушындай секемле, айлы, нурлы. Мен аны Кул Шарифның оныгы дим, Кул Шариф мәчетенең оныгы. Аны кеше белән шундый матурлыклар янып тора. Безгә бу мәчет Аллаһ Тәгаләнең чын бүләге. Әтиләр йөргән намазлар кеше иләрдә җирдек. Даже зиратка барып укыганларым белән. 5-10 тапкыр бик
куанычлы тушындай мәчетне әшкән вакытта. Мәчетләр салыналар Аллаһ Тәгалә кушуы буенча, Аллаһ Тәгаләнең урынында, үзе билгеләгән урында. Бу кадерле урын дип беләбез. Мәчетне әлеге урында салу очраклы түгел. Бөек Ватан сугышы елларында авылдан 12 чакрым ераклыктан 47-нче өйрәтү укчы дивизиясе урнашкан була. Солдатлар анда шушы юлдан йөргән. Татарстанның хәтер китабында Суслонгерда үлеп калган 50 ватандашыбыз исәпләнә. Хәзер мәчеттә алар рухына да дуга кылачаклар. Һәрбер көн 5 вакыт намазда, һәрбер көн укылар бу солдатларга һәм җәннәтләрдә булсын алар. Районда мәчетләр саны арту куандыра ди авыл халкын. Киләчәк буынны тәрбияләүдә һәм рухи кыйммәтләрне саклауда аларның өлеше зур. Инзилә Хусаинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда бөтен Россия мөселман яшьләре форумы бара. Быел ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган. Форумда катнашу өчен Россия төбәкләреннән 150ләп егет һәм кыз килде. Кунаклар Казакстан һәм Мисырдан да бар. Форумның төп максаты җыенда катнашучыларны Россия һәм Идел буендагы ислам тарихы белән таныштыру. Махсус лекцияләр укыячаклар. Болгар җиренең истәлекле урыннары буйлап экскурсияләр дә планлаштырылган. Шулай ук форумда катнашучылар үзләренең социаль проектларын тәкъдим итәчәк. Иң яхшылары гамәлгә дә ашырылыр дип көтелә. Быел тарихи һәм дини өлкәләргә зур игътибар бирелә. Форум 31 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Үч юнәлеш бар, тарих, чөнки тарихны онытмаска кирәк. Әлбәттә без Мәрҗани хәзрәтебез, Мурат Рамзи хәзрәтләребезнең китаплары укылачак. Проектларны төзергә, оештырырга, проектлар турында сөйләрбез. Һәм әлбәттә безнең Египеттән зур галим киләчәк, Хамдалла Сафти, иншалла бу атна буе алар белән бергә булачак. Дин турында ул аларга сабаклар бирәчәк Алла берсе. Казанда узучы дуслык уеннары ярышында катнашучы Татарстан спортчылары 9 медаль яулады. Исегезгә төшерәбез, судагы спорт төрләре буенча халыкара ярышлар 21 июль көнне старт алган иде. Бүген яшьләр арасында 400 метрга комплекслы йөзү буенча Казан кызы Карина Акинова көмеш медальгә лаек булды. Моннан тыш ирекле стиль белән йөзү эстафетасында Татарстан кызлары София Дьякова, Дарья Устинова, Анастасия Колпакова һәм Валерия Саламатина финишка беренче килеп чемпион булып танылдылар. Все равно не обидно. Икенче нәтиҗә күрсәтсәм дә күңелдә төшенкелек юк. Чөнки көндәшем бик көчле иде. Лаеклы чыгыш ясады. Ә миңа ныклабрак әзерләнергә кирәк булгандыр. Татарстан принимает эти соревнования. Татарстан шундый зур ярышларны кабул итә икән, без республика спортчылары нәтиҗәле чыгыш ясарга тиеш. Без бердәм һәм оста булганга җиңеп чыктык. Хорошая команда сложилась. Дуслык уеннары ярышында катнашырга 16 илдән 1000-нән артык спортчы җыелган. Россия җыелма командасында иң көчле йөзүчеләр чыгыш ясый. Алар арасында Татарстаннан да 48 спортчы бар. Казанның Синтез клубы вәкилләренә дә өметләр зурдан. Иртәгә йөзүчеләр белән бер рәттән суга сикерүчеләр дә медальләр өчен ярышырга җыена. Аннан соң синхронлы йөзүчеләр столыкларын күрсәтәчәк. Бассейндагы уеннар 2 августка кадәр дәвам итә. Барлыгы 300 комплект медаль уйнатылачак. Это традиционно для Казани высокий уровень организации. Ярышларны югары дәрәҗәдә оештыру Казан өчен гадәти күренеш. Спортчылар да зур әзерлек белән килгән. Җаваплылык та, көндәшлек тә күренеп тора. Монда хәтта дөнья чемпионатыннан да югарырак күрсәткечләргә ирешүчеләр бар. Бүген Югары Слан районында Президент академиясенең җәйге кампусы төгәлләнде. Быел ул 10нчы тапкыр уздырыла. Илнең 20 төбәгеннән килгән 200дән артык студент 2 атна дәвамында мастер-классларда катнашты, остазлардан дәресләр алды һәм эшмәкәрлек серләренә төшенде. Алар биредә нинди тәэсирләр белән китә? Замана белән бергә атлаучы яшьләр белән безнең хәбәрчебез дә аралашты. Бүген аларның йөзләрендә шатлык та, моңсулык та бар. Президент академиясенең җәйге кампусында белем алу мөмкинлеге һәркемгә бер генә тапкыр бирелә. Төркемнәрдә үзләрен яхшы яктан танытучылар бүген остазларыннан истәлекле бүләкләр ала. 2 атна дәвамында без монда яшәдек, укыдык. И для РАНХИКС, и для республики. Без алар белән киләчәктә дә элемтәдә булачакбыз. Бирдә алган белемнәрен тормышта да кулланырлар дип ышанам. Ә без моның өчен бөтен мөмкинлекләрне дә булдырабыз. Быел студентлар эшкуарлык, туризмны үстерү, мәгариф өлкәсе, IT юнәлеш кебек тармакларны сайлаган. Төп максат аларны замана белән бергә атлаучы һәм интернет технологияләрне яхшы үзләштерүче белгечләр итеп тәрбияләү. Быел Казахстан, Кыргызстан, Белоруссия, Кытай һәм Вьетнамнан да килгәннәр. Хотели бы создать такую общую платформу. Без дөньяның төрле илләрендә яшәүче студентларны берләштерүче IT-платформа тәкъдим иттек. Кайда нинди яңалыклар, нинди проект яки форумнар узуын шуннан белеп булачак. Обзавелась очень много новыми знакомыми. Мин күп танышлар таптым. Алар белән алга таба да аралашырбыз дип
Ышанам, монда алган белемнәр барыбыз өчен дә киләчәктә зур этәргеч булачак. Быел 1000 ярым гариза җибәргәннәр, шулар арасыннан 200дән артык студент сайлап алына. Форум ахырында аларга сертификатлар тапшырдылар. Киләчәктә проектларын тормышка ашыру мөмкинлегенә дә ия булачаклар. Интилә Хусаинова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы. Атка атланган килеш көндәшне җиргә ягарга кирәк. Азнакай районында ат өстендә көрәш буенча Татарстан чемпионаты узды. Республика районнарыннан 60 катнашучы җыелган иде. Аударыш төрки халык уены борынгыдан килгән горыф-гадәт булып санала. Аны Татарстанда беренчеләрдән булып ат үрчетүче танылган фермер Фәрит Нәбиуллин тәкъдим итә. Әлеге мавыктыргыч та, куркыныч та көрәш барышын хәбәрчебез күзәтте. Татар атларына Салават Шихапов башка мөнәсәбәттә. Аларның хылкы бүтән, әмма хуҗаларына тиз ияләшәләр, ди Леногорский егете. Ул монда ярышларда беренче тапкыр гына катнашмый. Көрәштә беренче мәртәбә түгел, уже минчә 3нче ел бу көрәштә көрәшәмен, аңа хәтлек мин татар көрәш белән көрәшәм гел. Армия хәтлек тоже гел ашайм. Колларсы ярыша булай, кандидат мастер спорт алдым мин Татарстан буенча. Татарстан чемпионаты икенче тапкыр уза. Төп таләпләрнең берсе татар атларында көрәшү. Бу ярыш татар көрәшенә ошган. Монда да көндәшеңне сөлгесеннән тартып җиргә аударырга кирәк. Кем җиргә беренче булып тия, шул оттыра. Иң кызыгы инде шул көндәшнең атына сикереп менеп, артына утырып, көндәшне тертеп ширәсең. Нәрсәләр ярамый, атның башына сора ялын ататынырга, муеннан кычакларга, кешенең көрәшченең битен этергә сугырга ярамый. Леногорский егете Динар Хайбриев та монда ярышларда еш була. Җиңүнең төп сире һәр адымыңны алдан уйлап көрәшүдә ди. 80% оттан зависит. Үзеңә, атың әйбәт булса, сиңа җиңелрәк уже. Аттан ныктыра. Ана бая, ат ничек бара, атны ега даже. Миңа ошый кызык. Тәҗрибәле җайдаклар гына түгел, ярышка беренче тапкыр гына килүчеләр дә бар. Tahir Сабеддинов нефтьчеләрдә торба бораулаучы булып эшли. Бүген ул да үз көчен сынап карарга булган. Яшь чагында атта үскән, атта йөргән диләр. Төне буе, как говорится, торба тарттык, торба күтәрдек, төшердек. И менә Аллага шөкер, әле көч бар икән, яшьләргә каршы торып була. Актаныш Түбән Кама бойлар сабасы Әлмәт чемпионатка Татарстанның төрле районнарыннан 60лап спортчы килгән. Здесь нужна подготовка. Мин милли көрәш буенча спорт мастеры. Быел Түбән Камада абсолют батыр булдым. Монда көрәшне белү генә җитми икән, атта да йөри белергә кирәк. Попробовать борьбу на лошадях. Аударыш борынгы милли спорт түрі. Безнең бабайлар да шулай көрәшкән ди Фәрит Нәбиуллин. Аның Леногорскийда 500 баш аты бар. Алар барсы да татар токымыннан. Татар атларын үрчетү һәм борынгы традицияләрне кайтару аның идеясы. Һәрбер халыкта үзенең милли уеннары, милли ниндидер шундый аның аңарга гына килешкән уеннары булган бит инде элекелектән. Менә күп нәрсәне без оныттык бит. Шул онытканны кайтарабыз. Ярышлар төрле авырлыкта узды. Иң көчлеләргә акчалата бүләкләр һәм кубоклар тапшырылды. Азнакай районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. 25 июль дүшәмбе безгә шундый яңалыклар алып килде. Әлегә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыйк. Старт продаж новых домов в топовом ЖК «Мой ритм» от Акбарсдом. Живите в ритме мегаполиса. Звоните 212 26 76. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Открываем летний сезон вместе. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 700 37 67. Раскройте истинную красоту и блеск необузданной стихии в новом проекте казанского цирка «Дыхание льда». Окна страны. Приглашаем к сотрудничеству дилеров и строительные организации. Подробности на сайте окнастраны.рф. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Киләсе тәүлектә җөмһүриятебездә эссе, ләкин тотрыксыз һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава урыны белән яңгыр 26 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кыска вакытлы яңгыр көтелә, температура 27 градус. Төньякта Актаныш Агрыжы Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр, җылылык 27 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта яңгыр 26 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә аязучан болытлы һава урыны белән яңгыр, температура 27 градус.
Шистен Урлатма Магдышта шулайық яңгыр 28 градус жылы. Алдағы күннәрдә шулайық ісі һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда оязучан болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр явачак. Температура көндез 27-29 градус жылы. Жел көн батыштан уртача тизлектә яңгыр вакытында көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 67%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, җәйләрегез матур итсен.